Тапшырының чираттагы матур кытлау сәламен біз Новоспасская бистесіне юллыйбыз. Бүгін өзінің матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Кузяева Венера Рәкип кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәнис, кызлары Лиана һәм Милана, әнисе Равилә, тормыш иптәше Наби абый белән кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле яраткан тормыш иптәшем, bir minutта буш булмаган тормышыбызда әйләнеп, балаларыбызны тәрбияләп, әкренләп һаман дөнья куабыз. Тик дөньяны куып җитеп тотучылар безгә кадәр дә, бездән соң да булмаячак сөекле. Шуңа күрә бәйрәм хөрмәтенә бер мәлгә генә туктап алып, ял итеп, сирәк әйтелә торган сүзләремне җиткерим. Алтыным, Венерам, рәхмәт сиңа мине гел аңлап, гел яратып, назлап, кирәк киңәшләреңне биреп матур яшәвең өчен. Син мине чын мәгънәсендә бәхетле иритә алдың. Ә бәхетле булыр өчен тәхет кирәкми. Аның өчен тату гаиләдә, исән балалар үстереп, иркә кочакка кереп, сыенып, яратып, яратылып яшәү җитә. Бу барысы да минем тормышта бар әйберләр. Шуңа ихластан сине котлап, яратам дип әйтәсем килә. Сөекле, яраткан хатыным, бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап баручым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янучым. Янәшәмдә сине тою җитә. Аңлар өчен олы бәхетне, минем күңел канат кагып яши. Синең белән мин бик бәхетле. Әниебез җитәрлек таләпчән, гадел. Бер кайчан да безгә кул күтәрми. Кеше арасында үзебезне дөрес тотарга өйрәтә. Бер сүз белән әйткәндә дөрес тәрбия бирә. Аның хакында сөйләргә күп була. Билгеле, әни бит ул бала өчен иң кадерле кеше. Без аңа мең рәхмәтле шундый кешеләр итеп безне үстергәне өчен. Әнкәебез безнең, күз нурыбыз. Ел сайын синең гүзәл туган көнең безнең өчен олы бәйрәм. Җаннарны җылытып, киңәшләреңне биреп, безне дуңыңнан аермыйча, авыр чакта ярдәм итеп, шатлыкларыбызга сөенеп, безнең өчен көннәрендә, төннәрендә йокламаган кеше син ул. Рәхмәт җаныкаебыз булганың өчен, безне балам дип, иркәләп, сөеп яратканың өчен. Бәхетле бул. Bir дә кайгы күрми, яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан, бик күпләре газизыбыз бүген көндәшә. Кадерле кызым, котлы булсын гүзәл бәйрәмнәрең. Алдада бары саулыкка төренеп, якыннарың янәшәсендә бәхеткә күмелеп яшә. Син минем олы таянычым, күңелем бизәге, тормышым яме, сердәшем дә, киңәшчем дә, олы ярдәмчем дә газизым. Котлы булсын кызым, матур туган көннәрең, бу җиһанга аваз салып шатланышкан мәлләрең. Исән мин, гел бәхеттә аралашып яшиек, балакаем, әнкәй диеп, озак еллар дәшиек. Хөрмәтле Венера Рәкибовна, туган көн бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алда якыннарыгызның кадер-хөрмәтен тоеп матур гомер кичерегез. Тапшыруда бары сезнең өчен матур җыр яңгырый. Çeşkeye seni dinliymin, bulunlarını boylap izliymin, söyü sırlarımını söyleymin, sensiz yaşav yemin kurmimin. Yaratan min seni üzülüp, ok çeşkelerini biremizip, göz yaşların görüp tanmasın. Min yaratan seni appağım, yaratan min seni üzülüp, ok şeşkelerini biremizip, göz yaşların bürüp donmasın. Min yaratan seni appağım. Canım benim can kayım, yazmışımı sine beylimin. Ey Xudayım min rahmetin, birgen için olu bəxitin. Yaratan min seni üzülüp, ok şeşkelerini biremizip, göz yaşların bürüp donmasın. Min yaratan seni appağım, yaratan min seni üzülüp, ok
şeşkelerini biremize. Göz yaşların bürüp donmasın. Min yaratan seni appağım. Tutsam da bu dünyaya Sina beyler idim yazmışını Küpmezlesem de tabalmam Senin gibi tuğra akkışını Yaratan min seni üzülük Ok şeşkelerini biremize Göz yaşların bürüp donmasın Min yaratan seni appağım Yaratan min seni üzülük Ok şeşkelerini biremize Göz yaşların bürüp donmasın Min yaratan seni appağım Göz yaşların bürüp donmasın Min yaratan seni appağım